Менә урыс тілінде мен видео ясаған едім, анда шыққан шеркәуләрнең қыңғырау тауыш келгәч, мен енді ойладым, бұл бик килешеп тора, чөнки күрсәтергә була. Менә ике дин әһелләре татулыкта яшиләр, шулай дип қыңғырау тауышы. Бездә дә, безнең авылда да, мәсәлән, қыңғырау тауышы яңгырап торган, бер 300 метр булса, анардан бик еракта түгел, бәлки мәчетебез, ул таштан салган, бер туган Хусайновлар, Әхмәт бай, Махмуд бай, Гани бай, алар төзгәннәр. Шунда да яңгырап торган, бер ягыннан азан, бер ягыннан қыңгырау тауышы. Шуңа күрә безнең әле авылда ничектер татулык, дин ягыннан, тел ягыннан әле ни, милләт ягыннан ызгышлар бик чыкмады. Инде хәзер аларның ширкәүләре 75-нче елда, декабрь айында яңа клуб төзелгәч, мәдәният йорты, шуңа күрә аларны 77-нче елны бузып, сүтеп ташлаганнар клубларын. Аны бригадир хакында сөйләгәннәр иде, шундагы ерак түгел, шунда яшәгән бер бригадир аны агачларын алып, үзенең җәйге кухня төзеп куйган ди. Шунда ди сөйләгәннәр иде авылдашлар, ул илә ашын ашагач, шунда ял итәм дип киреп ятканда, дегеләнәргә ди саташып, әллә нинди теге урысча әйтмешлек кошмарлар төшенә кергән икән ди. Ничә дистәләр ел узган, аны 1907 елнымы төзгәннәр ул ширкәүне, 29 елнымы, 30 елнымы аны япканнар һәм шул чакта клуб иткәннәр. Дистәләр ел буена да ул клуб булып эшләгән, әмма шуңа карамастан, күрдегезме, менә кешегә шулай яман төшләр күргән, шул ширкәүне ниткән өчен, җимергән өченме, нәрсәме. Инде аны безнең бабай, Исрафил бабай, әтинең әтисе 94-96 яшь яшәде, ул шул кушканнар кисергә аны түбәләрен, теге звонница диләр бит, шуларны. Безнең мәчетнең манарасын бер Фрол дигән карт, безнең якта торган урыс кискән, шуңа кушканнар. Инде аны нигәдер менә бабай ул безнең алай ширләп ятмады, аларны шул Фролы өлкәнәйгәч бераз ширләп, караватка тора алмыйча, шулай ничә ел дәверендә ул ширләп ятты. Хәзер инде менә ул безнең Покровка авылында ничә тапкыр тырышканнар, бер абыебыз әйткән, әнә теге балалар бакчасын бинасын алыгыз да ширкәү итеп төзегез дип, алар никтер кабул итмәделәр ул тәкъдимне. Шунасын ничәдер вакыт узгач, алар ширкәү ясарга йөрделәр уйлап. Инде безнең контор булган совхозның, шунасын медпункт, шунда шул конторның бинасы ни булды инде, фельдшер-акушерский пункт дип аталды. Шунда бушагач кешеләр дә торды, шуны алар уйлап биргәннәр, фикер йөрткәннәр, шуны ширкәү итик дип. Анда инде картлар калмады инде аларның, хатын-кызлар бар инде алар. Анда да эшләре уңмады, инде хәзер алар ширкәүләре дә юк. Безнең авылда таш мәчет булган күрә, ул күрсәтә инде безнең нигезебезне, мыкты нигезебезне күрсәтә. Татар, мусулман халкының шунда эшләп бара ул вакытында. Анда теге склад булды, соңдан теге рабкопның, соңдан инде мәчет төзәтеп мәчет дип ясадылар. Аны бер вакытта әле төзәтеп бетермәгәндә, әле гает көнне мусулманнар, әти мәрхүм безнең мулла булды, шул мәчет кырында, читтә, урамда алар саламны җиргә җәеп, шунда намазлыкларын җәеп, шунда гаит намазын укыганнар. Анда бездә шул теге
ничек атыйлар әле, бер алман кешесе, немеш диләр инде, Мерклингер, шул килеп ди, бер таугамы утырыпмы, шулай карап кына утырды, безнең ди намаз укыганны шулай ди шуны. Шуннан соң инде безнең 8 чакрым бездән көньякка немешләрнең хуторы бар иде, Романовка дигән, шунда торган мәллә немеш берсе, соңдан Алманияга, ягъни Германияга 90-нчы елларда китергә җыйналганда зур келәмне китереп ташлаганнар, юннан ясалган келәм, шуны бүләккә мәчеткә шул. Әйе, шунда шуннан инде бу хак сүз булса, инде мәчетне төзәтеп ятканда, ул вакытта әле СССР бетеп бара, шунда әле бераз акча дип саналган, ул 25 сум, 50 сум, 75 сум, 100 сум, шулар урыслар да һәм православ татарлар, ягъни керәшеннәр дә, алар шул үзенең премияларын ничектер менә шул мәчеткә дип ярдәм иткәннәр. Алар инде халкыбыз ничектер шатлана, менә мин әйтәсе килә, без мусулман кешесе дисә дә, ул теге җимереп ташладылар, ширкәвен кемдер нәрсә дип әйтмәсә дә, ул инде безгә тарих, безнең авылыбызның тарихы, без балачактан да кино карап шатланып йөрдек. Без аны бер кайчанда ширкәү дип кабул итмәдек, чөнки без аны күз алдында булмады. Ул бабай инде күргән, әти мәрхүм күргән, өлкән абыйларым шунда кинога соранганда, әтидән акча сораганда, ул гел мазаклап әйтәдер, әллә ширкәүне карауларга киттеңме дип шулай дип әйтәләр, хатта әйтәдер. Без аны белмәдек, безгә әйттеләр, безгә колакка да кермидер, аңга да сеңмидер, нигә авылга, акылга, хәтергә дә кермидер, шул бер уйламыйдыр, бер кайчанда менә бу ширкәү булган икән дип. Без аны бер кайчанда кабул итмидер, үз фикеребездә ширкәү дип, шунда кереп карыйдыр, ничә ел узгач, аны инде менә җимереп ташлагач, уйлап торасың, әйе, менә бу җирдә аларның теге бер бүлеге булган, менә монда бер бүлеге булган, анда ничектер киңәйеп китә, көньякты көнбатышка, әйе, көнбатышка ишекләре, кайсы якка гыйбадат кылганнар көнчыгышка, хатта шул бит нәрсә искә төшеп, андый архитектура бармы, карап, мин интернетта бер таба алмадым, гади генә бер ширкәүләр булды, агачтан иде, без анда шул кино карап утырадыр, шатланып, шул бер ягыннан ишеге ачыладыр, бер ишеге инде төньяктан, ул теге хезмәтчеләргә бәлки шулар өчен булгандыр ишек, шуны җәйкенне өлкәннәр теге кино карыйлар, без балачакта шуна барып, инде 2 серия булса, кызык та түгел инде, последнее дело комиссара Берлых дигән бар кино, шуна без ул вакытта безгә шул теге кинолар җитмидер, кызыксынып барып, ул тәнәфестә 2нче серия башланганда, тәнәфес булмады, инде ачып ташлаганнар, егетләр тәмәке тартырга дип чыгып, шунда урамда утырадыр, ишекләр ачык, без урамнан шуны киноны карап утырадыр. Бүтән чакта ул шул ширкәүләр инде клубларның бүтән ягыннан тәрәзәдән без акрынна шакылдыдыр, шакылдагач тәрәзәне безгә абыйларыбыз, 2 туган абыйларыбыз, алар авылдагы татар егетләре, өлкән абыйлар безгә шул теге пәрдәләрен ачалар тәрәзәдән, без шунардан урамнан шул сөлек кебек шунда асылынып, тәрәзәләрне алар элек ширкәү төзгәндә бик сыйфатлы ниләрдән бүрәнә дисәң була, такталардан ясалган, шунарны тотынып, шуларга без гел карап торадыр киноны, өлкәннәр өчен өлкәннәргә багышланган киноларны. Менә шул ул, мин әйтәм, ул авылда без бергә яшәгәч, ничектер бигрәк тә менә яз көнне су ташыган чакта, ташу булганда, ул безнең авылыбыз бөтен дөньядан бүленеп каладыр, бездән тик көньякка 30 чакрым Троицк дигән авыл бар иде, алар бигрәк тә безгә ничектер чит кешеләр дип тыйладыр, алар вакытында Украина, Полтава өлкәсеннән килеп урнашканнар, юк, алар юк, андый түгел, бүтәндер бәлки,
Бездә ул Полтава, алар тагы Украинаның кайсы шәһәрләреннән, өлкәләреннән килеп урнашкан. Тагы бер 7 чакырманнан бар иде, Ивановка дигән, анда 2 кеше ни барса калган. Шулай, безнең Покровка шул аерым каладыр, шуңа безнең бер халкыбыз 1 ай, 2 ай дәверендә берләшеп бетәдер. Татарлар үстендә сөйләшәдер, татар ягында урыслар аңлыйдыр, хатта кайсылары да балачактан уйнап биргәч татар телен беләләр иде. Соңыннан бара-бара яңа теге авылның яңа читендә Новостройка дип аталган, шунда татарлар күчә башладылар, өйләре чөнки землянкалар җимерелә башлады. Кемдер калды татар ягында, элек революция кадәр 200-дән артык йорт булгандыр. Соңыннан мин балачакта исемдә 130 йортны санап чыктым, 100 инде тулысынча булды. Инде хәзер кызганычка каршы 30 йорт калды анда. Хутор кебек ташланган, 100-150 метр бер-берсеннән ташланган шулай йортлар, шунда да әле калган кешеләр бер өметсез шайтан гына ди. Шун кебек андагы торалар төрле, һаман хатта төрле милләт кешеләре, төрле адәмнәр, алар шунда яшиләр. Җәй көне инде бераз күңелле, күл бар бер җирдә, әмма елга да шунда бар, Иләк дигән, кыш көнне, бигрәк тә яз көнне катлаулы яңа авылның яңа читенә барга бик авыр Новостройка дигән. Алар пычракта, балчык аякларына ябышып йөри. Хәзер авылыбыз кызганычка каршы битеп бара инде. Анда яши торган кешеләр дә, картлар китеп бара, яшьләр бер якка, беләсез инде, шәһәргә, картлар беләсез кайда инде, дөньяны калдырып китәләр. Шуңа күрә безнең авылыбыз кайтасың да элекке искә төшереп, менә шушы урамда йортлар бар иде, без кич белән йөридек. Һәр йортта, һәр гаиләдә 7-8 кеше яшидер, балалары күп иде. Хәзер алар инде бәре китеп калды шәһәргә, Оренбург шәһәрендә, Төстүбә, ягъни Солилецк шәһәрендә яшиләр алар. Туган авылга кайтмыйлар да, беркайчан да исләрдә китми. Безнең менә мин әйтәс килә, Молдовада Гагаус йире дигән бар, шунда киләләр, хатта Германиядән төрле дөнья якларыннан киләләр, авылдашлары елына 1-2 көн бәйрәм итәләр. Безнең авылдашлар кызганычка каршы беркайчан да килми, сабантуйлар юк инде, әмма була аны ничектер оештырырга, җәй көнне 1-2 көн шунда килеп, анда өйләр буш тора, никтер менә халык кызыксынмый. Бит анда ата-аналар җирләнгән, анда туганнары, анда урамлары, балачакта уйнап биргән урамлары, дус ишләре, һәммә инде танышлары, алар килсәләр, авылдашлар, хатта аларны туганнар кебек кабул ителәләр, кайсы вакытта чәйгә дә чакыралар, инде йортында йоклап кунып чыкса да, сараена кирип йокласа да, анда аш йөрмәсләр. 2 елга бар, мәсәлән, 1 елга бигрәк тә шишмәләр бәреп тора төбеннән. Икәү дә Казакстан чигендә алар. Безнең авыл Казакстан белән шул чиктә тора. Шунда беркайчан да нигәдер килмиләр, күңел ачмыйлар. Шулай авылыбыз инде игътибарсыз кала. Әнә хатта Татарстанда Сабантуйга шәһәрләр, Сабантуйлар көннәрендә базарлары бушап бетә, кеше юк, кайсы вакытта сатучылар, чөнки алар туган авылларына кайтып китәләр. Әллә кайчан киткәннәр алар авылларыннан, әмма шуңа карамастан алар Сабантуйга кайталар. Сабантуйга шунда кайталар алар, шунда кунак булалар, туганнары калмаса, авылдашларда кунак булалар, күңелле вакыт уздыралар. Мин алардан көнләшеп куям, әйтәм, сез бәхетлесез, авылыгызга кайтасыз, ичмасам, бездә андый гадәт кызганычка каршы юк дим. Менә җәмәгать шундый, менә халыктан тора ул, минемчә, алар инде саф сулы хабда дигән, хубда дип әйтәләр инде казакча, елга, анда балык. Оренбургдан әллә кайдан киләләр, 120 чакрымнан киләләр Оренбургдан, танымаган кешеләр, аучылар, көз көнне, җәй көнне, шимбә, якшәмбә киләләр, балыкчылар, шунда балык тотып, хабда буенда күңел ачып ял итәләр. Үзебезнең авылдашлар Оренбург шәһәрендә торган, Төстүбә шәһәрендә торганнар килмиләр. Бер кайчан да күрмәдем аларны.
Менә шунысы қызық, сәйір деп әйтелер бит инде. Менә ник алар шулай килмиләр безнең авылда, белмим. Ул авылыбыз хакында күп сөйләргә була, менә сезнең вакытыгызны мин хөрмәт итеп инде хәзер тамамлыйм. Бәлки тагы ни кызыксынып караган булсагыз, мин аны дәвам итермен шушы теманы. Менә шуның белән исән булыгыз. Яңа чыгарышларга кадәр игътибарыгыз өчен рәхмәт.